Россия, Татарстан көп милләтле дәүләт. Biz bugün 21-нче гасырда үзенчәлекле заманда яшибез. Ислам дине төрле тармакларга бүленгән чорда. Традицион, радикал ислам. Экстремистлык дигән ят куркыныч төшенчәләр исламга килеп керде. Ислам дине артына яшеренеп, гөнаһсыз кешеләрнең гомерләрен изгән террорчылар күңелдә нәфрәт уята. Әмма шунысы факт. Исламда үтереш, кан кую юк. Ислам дигән төшенчә бер Аллаһы Тәгаләгә инануны аңлата. Ул мөселманның яшәү нигезе. Шын мөселманның Аллаһы Тәгалә каршында бурычы явызлыктан, әшәкелектән тыелырга һәм изгелеккә, яхшылыкка, әдәплелеккә өндәргән. Нәрсә ул ислам дигән сүзгә, ахли сунна ва җамаат дигән сүз бар инде исламда. Ислам нинди ул шын ислам дигән сүзгә, ул ислам үзе, ягъни аның төп баганалары, ул иман. Ансында беренче чиратта менә гакыйда һәм икенчесе ихсан диләр. Ихсан инде ул менә шул суфичылык. Бүгенге көндә, әгәр дә без инде менә суфичылыкны тагын ачык итеп күзә алып алмыйбыз икән, ислам яңарышалга таба бармаячак. Иң беренче булышыбыз ул яшьләргә ислам динен иңдерү, аларны шуңа күндерү. Әгәр дә шулай булса, милләтебезнең киләчәге бар дигән сүз. Әгәр дә без шушы эшне булдыра алмыйбыз икән, милләтебезнең киләчәге бик авыр булачак дибез. Хакыйкатьтә иң хәерле сүз Аллаһ Тәгаләнең сүзе, иң хәерле юл Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу галейһи ва сәлламнеке. Ислам дине берәүне дә начарлыкка өндәми, бары яхшылыкка гына. Халыкны дингә тартуда, дин тотучыларның яшәү рәвеше, әхлагы, тормышы, намуслы хезмәте үрнәк булырга һәм башкаларны кызыксындырып һәм кызыктырып торырга тиеш. Күренекле дин әһле Әхмәд Зәки хәзрәт Сафиуллин нәкъ шундый шәхес була. Гомере буена нинди генә авырлыклар күрсә дә, Әхмәд Зәки хәзрәт гыйлем өстәүдән, сабак бирүдән туктамый. Ислам динендәге 1000 еллык традицияләребезне саклап, киләчәк буынга җиткерүче остазларыбызның берсе ул. Әхмәд Зәки хәзрәт кебек менә хәзрәтләр мисалында без менә безнең дини традицияләребезнең бик узак 80-нче, 90-нчы елларга кадәр дәвам иткәнлеген яхшы күрәбез. Һәм шуңа күрә дә менә Әхмәд Зәки хәзрәтнең Татарстанда, мөселман өммәте өчен Татарстанда гына түгел, чөнки ул бөтен Россия дәрәҗәсендәге зур фигура, Россия мөселман өммәте дә тоткан урыны бик зур. Ул безне алып бара торган, безнең юлчыбыз, безгә ул ориентир бирә торган, аның наследиесе, аның васыятлары, ул безнең бүгенге көндә үзенчә бер кодекс, үзенчә бер инде безне юлдан чыгармаска, юлдан адашмаска дип алып бара торган бер доктрина дип әйтсәк тә була. Әхмәд Зәки хәзрәт Сафиуллин Нурлат районының бай тарихлы 4 мәхәлләсе булган Кылгай Мыраса авылында туып үсә. Әтисе иртә вафат була. 7 балалы гаиләдә үсә ул. Хәлләре мөшкил булса да, әнисе улын Кизләү мәдрәсәсенә укырга бирә. Авылда остазның туган нигезе бүген дә саклана. Кизләү мәдрәсәсен тәмамлагач, туган авылы Кылбай Мырасада мулла булып хезмәт куя. 1925-1927 елларда дин әһелләрен кулга алулар башлангач, Урта Азиягә, Ош шәһәренә качып китәргә мәҗбүр була. Казанга килгәнче бик күп авырлыклар күрә. Авылдан авылга йөреп дин сабаган бирә, 4 баласы вафат була. Казанга кайткач, гаиләсен туендырыр өчен кара эшләрдә эшли. 1970 еллардан башлап 1995 еллар, ягъни соңгы сулышына кадәр Мәрҗани мәчетендә имам хатиб булып тора. Әхмәд Зәки хәзрәт укулары динебезнең генә түгел, телебезне, гореф-гадәтләребезне сакларга ярдәм итә. Чөнки бу укуларда без дин белән бәйле булган мәсьәләләрне генә түгел, милләт белән бәйле булган, гореф-гадәтләребез белән бәйле булган мәсьәләләрне дә күтәрәбез. Шаһабәддин Мәрҗаниның сүзләрен дә китерәсем килә. Ул әйткән, эш әйбер диндә булмаса да, динне сакларга ярдәм итә. Беренчесе милли тел, икенчесе милли гореф-гадәт һәм өченчесе милли кием. Менә шуңа күрә шушы эш әйберне без өйрәнергә, яшьләребезгә, балаларыбызга җиткерергә тиеш. Кешегә гади телдә матур гына аңлата ала иде динне, һәм дә инде шул дин белән барыш юлларын күрсәтә иде. Әлхәмдүлиллаһ шөкер, ул тарикат кешесе буларак, шундый юлда буларак, бөтен кешене бер күрә иде, һәм дә инде
тәртипкә күндерә иде, рәтә иде. Зәки хәзрәтнең кассеталарын, вәгазьләрен тыңлыйлар иде. Ул шундый матур, яңгырашлы, гади сүз белән аңлата иде төрле дини мәсьәләләрне һәм үзенең теге кешелеклек сыйфатлары белән дә кешегә бик якын иде дип сөйлиләр иде. Икенче ел республикабызда Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин укулары үткәрелә. Үткән ел аның беренчесе остазның туган җирендә булса, икенчесе Татарстан Җумһурияте мөселманнарының диния нәзарәтендә узды. Бүтән Россия фәнни-гамәли конференциядә Иордания университеты профессоры Шейх Абдураззак Ас-Сагъди республиканың танылган галимнәре, дин әһелләренең катнашуы, Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин укуларының дәрәҗәсе, аның әһәмияте бик зур булуы турында сөйли. أحمد زكي حضرت يعني إذا كان من بلد معين ولادته فهو يعد لكل المسلمين وليس لبلدته فقط لأنه عالم يحمل علم الشريعة. Нурлатта туган булса да, ул сезнеке генә түгел, ул бөтен мусульман галимгә хас галим. وتتلمذ على يديه كثير من الطلاب وأصبحوا الآن علماء. Чөнки ул сәбәпче булды, аның кулыннан зур галимнар чыкты, бик күп галимнарны тәрбияләде. Яш киләчәк буын белергә тиеш, нинди галимнәребез булган, алар нәрсә белән шөгыльләнгәннәр, һәм алар нинди безгә мирас калдырган, һәм аларның әҗерләрен кемнәр ала. Менә ул безләргә иреште. Аларның иң авыр вакытта кылган дуалары бәрабәрендә без менә бүгенге көндә шушындый хөрриятта, тынычлыкта, матурлыкта яшибез. Менә шундый шәхесләр булганда безнең һәрбер кешенең авылда туган, аның районда туган горурлыгы булырга тиеш. Чөнки без үзебезнең теге Норлат, ягъни Казан турында гына түгел, бөтен татарлар турында сөйлибез. Чөнки шәхесләрне карата безнең үзебезнең дә тарихыбызны бергә белергә мөмкинчелегебез туа. Тарихны белгән кешенең киләчәге була диләр. Сер түгел. Безнең карашыбыз ислам динебезне белү дәрәҗәсе Аллаһка гыйбадәт кылу, намаз уку, дуа кылу, ураза тоту һәм башка шундый йолаларны үтәү белән шикләнә. Дөреслекдә исә гыйбадәт ул. Аллаһ Тәгалә яратырлык һәм разый булырлык барлык сүзләребез һәм гамәлләребез, ата-ананы тыңлау, үз гаиләң һәм багаларың турында кайгырту, туганлык җепләрен өзми саклау һәм үзара яхшы мөгамәләдә тору, өлкәннәрне, тирә күршеләреңне һәм дусларыңны хөрмәт итү, тыйганнарыннан тыелу, рөхсәт иткәннәренә ниятләнү. Устаз Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин үзенең вәгазьләрендә милләттәшләренә, шәкертләренә шул хакта ирештерә. Мин аның өендә инде гыйлем алсам да, ул инде дөньядан да читкә какмаган, ләкин гыйлемгә үзенең гыйшкы, мәхәббәте булып, төннәрендә китаплары уку турында да, гыйлемгә аның һәр вакытта да теге сусаган тансык шикелле дәрте зур булуында да, аның якыннары әйтүенчә, әлбәттә без шуны үзебезгә бер тормыш юлы дип карыйбыз. Менә Әхмәт Зәки хәзрәтнең менә аның инде бар сөннәт пәйгамбәребезнең сыйфатларында аның мактанмыйчы, үзен зурга дәрәҗәләмичә, гади кеше итеп үзен күрсәтеп, менә тормыш итүе дә ул безгә бик зур дәрес. Аларда шундый бер сыйфат бар, хикмәт дигән инде. Ягъни кешесенә карата, урынына карата нинди кирәкле мәгълүматны әйтә белү һәм инде кеше канәгатьләнерлек, шатланып, канатланып китерлек сүз әйтә алу сәләте булган. Инде Аллаһның рәхмәте белән менә Әхмәт Зәки хәзрәтләренең менә шушындый мирасы, укуларын бүген саклап калалар икән, әлбәттә бу безнең яшәешебезнең дәвамы. Менә шул устазларның дуасы кабул булганлыгына бүген без дәлилне күрәбез. Шушлай иттереп, бер дә белмәгән кешеләр аның эше белән, аның хезмәте белән кызыксыналар икән, әлбәттә ул дәвамлы булачак. Минем дәвати всегда пропагандировал традиционный ислам, где нет насилия, где есть уважение к ближнему, где есть любовь к ближнему. Думаю, что и сегодня это очень важно, его вера, его постулаты, которые он доводил людям, очень актуальны сегодня. Шушы галәмне, барлык тереклек дөньясын вә адәмне юктан бар кылган бөек Аллаһ Хак Субханаллаху ва Тәгалә безне бу фани дөньяга сынау өчен яраткан. Шуңа да әлеге сынауларны дөрес итеп кичерсәк иде.
Бу урында Әхмәт Зәки хәзрәт сөйләгән вәгазьдән үзекне искә алып китү урынны булар. Әдәм баласының гомере бик кыска, шуңа күрә аны заяга үткәрмәгез. Хак мөселман булуыгызны эшлеклелек белән һәр сүздә, эштә тугрылык белән күрсәтегез. Күренекле дин әһеле, устаз Әхмәт Зәки хәзрәтнең үрнәгендә Коръән кушканча яшәсәк, әхлаклы, әдәпле, сабырлыкка ирешсәк, калепләребез чиста булса, гомергә шушы төшенчәләр белән тыгыз бәйләнештә торган ислам дине бездә куәтләнәчәк, көчәячәк.